Халкыбызның яраткан артисты Хәлим Бәдретдин улы Җәләловны соңгы юлга озатабыз. Без кеше мәрхүм булгач, аның турында үзебезнең уйларыбызны яңартабыз, аның кылган хезмәтләрен күз алдыннан кичерәбез һәм аны бәяли алдык микән тулысынча, рәхмәтләребезне аңа җиткерә алдык микән дигән бераз шикле уй да килә күңелләргә. Һәм һәрвакыттагыча безнең күңелебез артык нечкәреп китә бу вакытларда. Һәм үзебездә аны бәяләп бетерә алмадык кебек дигән уй туып, үзебезне бераз гына гаепле саныйбыз. Һәм өр-яңадан аның кылган хезмәтләрен күз алдыннан кичереп, аның бәһа биреп бетергесез, бәһасез кеше икәнлегенә кабат ышанабыз һәм инанабыз.